Biz турдан тур эфирда эшлибез. Хәзер мәдәният яңалыклары. Данлыклы Казан бию ансамбленә 25 ел коллектив үзенең юбилей концертын әзерли һәм өр-яңа Голливуд дип исемләнгән җырлы биюле тамашасын тәкъдим итә. Репетицияны хәбәрчебез Айзилә Батырханова да күзәтте. Сәхнәдә соңгы әзерлек эшләре. Биючеләр мускул хәтере белән һәр хәрәкәтне автомат рәвешкә китерә. Быел Казан бию ансамбле Голливуд дөнья сәнгатенә йөз тоткан. Максатыбыз бөек Чарли Чаплин, Мерлин Монро, Элвис Пресли шәхесләрен яшь буынга күрсәтү. Сүзсез кино чорынан алып Дисней мультфильмнарына барып тоташу. Дөнья сәнгате белән бию аша таныштыру дип сөйләде ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова. Голливуд темасы ул матурлык, хыял дөньясы. Аның эчендә төрле кинолар, төрле персонажлар, төрле бөтен дөньяга билгеле шәхесләр тупланган. Һәм безнең бөек Чарли Чаплин, Мерлин Монро, Элвис Пресли кебек шәхесләргә кайтып калабыз. Гомумән безнең яшь тамашачыбызны, яшь үсмерләрне үзебезнең ансамбльгә тарту, үзебезнең сәнгатебезгә тарту өчен менә шундый матур яшьләр темасын сайларга булдык. Инде безне һәр вакыт татар ансамбле яки халык биюләре ансамбле итеп кенә кабул итмәсеннәр өчен без төрле темага мөрәҗәгать итәбез. Безнең ансамблебезнең репертуарында инде зур Бөек Ефәк юлы, Казан Ханстинәсе, Зәңгәршәл дигән зур спектакльләребез бар. Һәм Голливуд ул алдагы яңа проектыбыз. Бүтән юнәлеш түгел, бары ул яңа тема, яңа проект. Голливуд идеясы 2 ел элек пандемия вакытында өйдә ятканда туды дип шаяртты Чулпан Закирова. Узган ел Казан бию ансамбле өчен бик уңышлы булган. Ансамбль Казанның мактау китабына кертелгән. Шулай ук Чулпан мәдәният үзәге ачылды. Хәзер биючеләр зур хореография залларында шөгыльләнә. Казан шәһәр филармониясе солистлары гаҗәеп матур сәхнәдә концертлар куя. Казан бию ансамбленең 25 еллыгы уңаеннан оештырылган концерт тамашаны 1-2 март Камал театрында, 17-19 март көннәрендә Чулпан мәдәният үзәгендә тамаша кылып була. Айзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.